Быелның унөченче сентябрендә Татарстан Республикасы Президентын һәм җирле советларга депутатлар сайлаулары булачак. Бу бик зур сәяси вакыйга алдында торабыз һәм шуның оештыру тәртипләренә тукталып китәсем килә. Безнең икенче сентябрь көнне участокларда, сайлау участокларында эш башланып китте һәм инде барлык сайлаучылар исемлеге язылган исемлекләр тапшырылды. Икенче, сигезенче сентябрь көннәрендә Инде унбере, уникесе, унөченче сентябрь көннәрендә сайлау участогына, үзе беркетелгән участокка килеп тавыш бирә алмаган гражданнар килеп гариза яза алалар. Һәм инде безнең шушы көннәрдә территориаль сайлау участогы безнең администрациянең өченче катында урнашкан, килеп алдан тавыш бирә ала. Бу бары тик җирле советларга депутатлар сайлаулар буенча гына. Ә инде президент сайлауларында ул сайлау көнне үзе кайда була, алдан гариза биргән булса, шунда тавыш бирә ала. Ә инде тугызынчы, унынчы сентябрьдә җирле советларга сайлаулар буенча инде үзе беркетелгән участокта тавыш биреп китә ала. Әгәр дә унбере, уникесе, унөче көннәрендә үзе беркетелгән участокка килә алмаса. Аннан соң безнең икенче сентябрьдән, әйткәнемчә, списоклар бирелде, һәрбер граждан барып, үзе беркетелгән участокта үзенең исемлеккә кергәнме-юкмы икәнен таныша ала. Һәм өченче, унөченче сентябрь, өчесеннән алып унөченче сентябрьгә кадәр сайлау участогына телдән формада, я булмаса язма формада волонтерлар, агитаторлар аркылы унөченче сентябрь сәгать икегә кадәр, әгәр дә авыру икән, өйдә сайлатырга мөмкинлек сорап гариза бирә ала, мөрәҗәгать итә ала. Тагын безнең инде унөченче, унынчы сентябрьдә сайлау исемлекләрен барлау, монысы инде участок комиссия рәисенең вазыйфасына керә. Һәм безнең унберенче, уникенче сентябрь көнне алдан тавыш бирү булачак, ә унөченче сентябрь төп сайлау көне булачак. Алга таба менә бу унберенче, уникенче Сентябрьдә булачак тудырылган мөмкинлекләргә аерым тукталып китәсем килә. Безгә дүрт төрле мөмкинлек бирелә. Беренчесе, аның алдан тавыш бирү көнне бирү. Бу көнне инде унберенче, уникенче сентябрьдә иртәнге сәгать сигездән кичке сәгать сигезгә кадәр сайлау участогына килеп, тавыш бирергә мөмкин булачак. Бу инде шушы пандемия шартларында Барыбер әле бу чир безнең арадан китмәде. Менә шушы гражданнарның сәламәтлеген саклауны күз уңында тотып оештырыла. Һәр өч көндә дә сайлауга килгән гражданга маска, перчатка, ручка биреләчәк. Һәм менә бу унберенче, уникенче көнне инде беренчесен, әйткәнемчә, сайлау участогына килеп тавыш бирәләр. Икенчесе, өйдә, менә бу гариза Авыру сәбәпле булганнар инде. Безнең Бердәм Россия тавыш бирүендә авыру булмаса да, өйдән чакыра ала иде тавыш бирергә. Монсында инде бары тик авыру сәбәпле, я булмаса авыруны карау сәбәпле килә алмый икән участокка, шундый категория гражданнарга гына мөмкинлек бирелә. Өченчесе безнең инде шатерда, я булмаса дворларда Сайлату монсы безнең Богадыда күз уңында тотабыз, чөнки анда безнең сайлау участогы урнашкан. Мәдәният йортында капиталь төзекләндерү бетмәгән һәм балалар мәктәптә уку сәбәпле, без инде мәктәп алдында шатер форматында оештырабыз дип торабыз һәм безнең гимназиядә менә шушы ике участокта гына була монсы. Һәм инде дүртенчесе безнең сайлау участогы булмаган авыллар бар. Безнең 46 сайлау участогы бар, 26 авыл җирлегендә. Менә сайлау унынчы якшәмбе була түгелме соң? Алдан тавыш бирү турында әйтеп үтәм, унбер-уникесе турында. Бу ике көндә безнең менә шул Богады һәм гимназиядә инде. Тәбәй. Шуңа күрә эшкә кертмичә, шоферда дип торабыз инде ул көннәрдә. Ә менә ундүртенче төрдә инде без кечкенә авылларда, сайлау участогы булмаган авылларда барып, әгәр дә инде һава торышы болытлы икән, палатка, шатер корып, булмаса инде урамда гына да халыкны җыеп, тавыш бирдерергә мөмкин. Я булмаса, башлангыч мәктәп, я булмаса, мәдәният йорты бар икән, клублар, менә шунда бирдерергә мөмкин. Моның буенча без инде участок комиссия председательләре, секретарьларына аңлаттык. Моның буенча безнең инде Бердәм Россия тавыш бирүдә алган тәҗрибәбез бар. Алга таба безнең, әйткәнемчә инде, өченче сентябрьдән унөченче сентябрь сәгать икегә кадәр авыру булган гражданнар, я булмаса авыруны караучы гражданнар тавыш бирә ала һәм аларның инде шушы телдән, я булмаса язмача биргән гаризалары реестрга керә һәм инде комиссия әгъзалары әлеге гражданнарга өйгә тавыш бирдертүне оештыруга киткәндә реестр буенча гына бюллетеньнәр алып чыгып китәргә тиеш булып торалар. Алга таба безнең менә шушы өйдә тавыш бирдертү инде, алдагысында да без аңлаткан идек, кимендә ике сайлау участогы вәкиле һәм безнең тагын инде 324 күзәтче, наблюдательләр булачак. Менә шушы 46 сайлау участогына беркетеләләр. Алар инде график нигезендә, алар да шушы сайлатуда күзәтчелек итү хокукына ия булып торалар. Менә монда аста күрсәтелгән безнең инде автобус та булмаячак. Моның буенча без инде үзебезнең нинди форматта оештырачакбыз җибәрдек. Һәм менә шушы монсы өйдә сайлату буенча. Монда да инде махсус защитный костюм дибез инде, саклаучы костюм киячәк сайлау участогы вәкилләре һәм инде гражданнарга маска, перчатка, ручканы тәкъдим итеп, шулай ук күчмә ящик белән барып, дистанцияне саклап оештырырга тиеш булып торалар. Алга таба безнең инде алдан тавыш бирү унберенче, уникенче сентябрь көннәрендә. Моның буенча менә монда безнең шатер ны әйттек бит инде, ике участокта күз уңында тотыла дип. Һәм монда да инде нәкъ шул алдагы Бердәм Россия тавыш бирүдәге тәртиптә оештырылачак. Алга таба монда инде игътибар итәргә кирәк авыл башлыкларына. Сезнең инде һәрбер менә шул 46 сайлау участогында без сезгә инде моны почталарыгызга да җибәрдек. Нинди тәртиптә булырга тиеш, моның буенча фотоотчет та сорыйбыз һәм вторник, среда көннәрендә безнең һәрбер участок карап чыгылачак. Моннан тыш инде безнең республикадан да шушы участокларның тиешле дәрәҗәдә җиһазланышын карау буенча комиссияләр чыга, алар инде вторник, среда көннәрендә көтелә, шуңа күрә тагын бер тапкыр үзегез карап чыксагыз иде. Алга таба инде безнең информацион стендлар булырга тиеш, моны да инде шушы килгән комиссия һәм без карап чыгачакбыз. Моннан соң безнең инде. МЧС вәкилләре, полиция вәкилләре тарафыннан үземнең катнашта һәм инде Альберт Ндарович белән график нигезендә без унысы көнне сайлау участокларын кабул итеп чыгачакбыз һәм менә бу таләпләрдән тыш монда инде әйтеп кителде, һәрбер сайлау участогында генератор булырга тиеш булып тора. Моның буенча инде без сезгә алдан да җиткердек. Менә бу төп таләп булып тора. Моны инде бүгеннән үк урнаштырып бетерсәгез иде. Һәм тагын инде сайлау буенча безнең 26 авыл җирлегенең 25-ендә халык белән очрашулар һәм җирлекнең активы, волонтерлар, агитаторлар белән очрашулар үтте һәм монда инде шушы сайлаулар буенча, сайлауларга кандидатлар буенча аңлатылды. Безнең иң төп сайлаулар дибез, президент сайлаулары. Безнең төп кандидат буларак бүгенге көндәге президент Рөстәм Нургали улы Миңнеханов Бердәм Россия партиясеннән тәкъдим ителгән кандидат булып тора. Тагын безнең Гадел Россия, Справедливая Россиядән Михеев Альмир дигән кандидат, ЛДПРдан, Либерал демократлар партиясеннән Сурджилов Владимир исемле кандидат, тагын безнең Коммунисты Россиядән Валиев Альфред дигән һәм инде Партия Ростадан Олег Коробченко дигән кандидатлар теркәлгән. Менә шушы кандидатлар арасыннан инде үзе үзе теләгән кандидатка тавыш бирергә тиеш була гражданнар. Һәм инде җирле советларга депутатлар сайлауларга килгәндә, безнең 200 депутат мандаты бар һәм 321 депутатлыкка кандидат теркәлгән шушы 200 мандатка һәм инде безнең тавыш бирү нәтиҗәләрендә 200 депутат сайланып куелачак, шулардан 52 район советы депутаты формалашачак. Шуңа күрә, хөрмәтле җитәкчеләр, минем инде сезгә мөрәҗәгать итәсем килә, менә шушы унбере, уникесе, унөченче сентябрь көннәрендә үзегезнең хезмәткәрләрегезне сайлауларда актив катнашырга, катнашуларын тәэмин итсәгез иде. Безнең сөйләшү булачак шулай ук агитаторлар белән. Агитаторлар тәкъдим иткән график нигезендә шул вакыт кысаларында үзләре беркетелгән сайлау участокларына килеп, вакытында тавыш бирсеннәр иде. Бер көнне генә бөтенесе дә килеп, менә бу чир таратуны булдырмау максатында күрсәтелгән вакытта.